Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Тольятти шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 45 яшьлек юбилейлы туган көнен гүзәл хатын-кыз Яфарова Гүзәл Расимовна каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны беренче булып газиз әти-әнисе Расимова һәм Мөнирә апасы Фәридә котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Балам диеп җаным үзгәләнә, балакаем читкә киткәндә. Тәрәзәдән күзләремне алмыйм, кире кайтыр вакытың җиткәндә. Йөрәк парям син, диеп сулкылды йөрәгемнең бөтен әгъзасы. Сәгатьләрем әкрен атлый төсле, син яңадан өйгә кайтканчы. Сау сәламәт кайтуыңны телим, шат елмаеп туган өеңә. Бәхет нуры кунар иде бәлки, сине зарыгып киткән йөземә. Шундый еллар белән башлаган әлеге хатны сезне нык сагынып яшәгән әти-әнигез. Беренче татлы балабыз туган мәлне искә алам. Шул чак без Расим белән иң бәхетле кешеләр булганбыздыр. Безнең җаныбызны тынычландыручы, сеңлесе өчен иң беренче киңәшче һәм сердәшче яраткан кызыбыз кечкенәдән үк бик тырыш булып үсте. Ылыгаеп үз эшенең олы дәрәҗәле белгеченә дә әверелде. Аны эшендә хезмәттәшләре дә хөрмәт иттеләр, дуслары да чын күңелдән яратып яшиләр. Безнең горурлыгыбыз булган балабыз үзе дә татлы балаларына чын әни була ала. Татлы алмаларын үлеп яратып, алар өчен бар көчен биреп, күпләргә үрнәк булып, сөекле тормыш иптәше белән яшәп килә ул. Аралар ераграк булса да, ул безгә көн саен шалтыратып тора. Кирәк икән, килеп тә җитә. Аллага шөкер, тәүфыклы, мәрхәмәтле бала тәрбияләгәнебезгә без бик куанабыз. Татлы җимешебез, сиңа 45 яшь тула. Бу бик матур, хатын-кызлар өчен яшеннәрдә яшнәгән, чәчәк аткан гомер мәле. Сиңа ихластан бары исәнлек, саулык, дөньяви бәхет, күңелсезлекләргә юлыкмавыңны телибез. Ниләр генә булмасын, бу авыр тормышта белеп яшә, синең янәшәңдә гаиләң булыр. Без барыбыз да сине бик яратабыз, алтыныбыз. Кызым, минем алтыным, син мәхәббәт җимешем. Шундый саф син, әйтерсеңлә челтерәп аккан инешем. Эшкерсез, йомшак һәм назлы, гынахсыз йөрәк парям. Нәфислегең, чисталыгың йөрәгемә кайнар дәвам. Бәхетле бул, кайгы күрмә, бул син гел дә янәшә. Тормышыңнан тәмнәр табып, мәңге-мәңге рәхәт яшә. Котлы булсын кызым юбилеең, барыбыз да сине котлыйбыз. Бүләк итеп, матур бәйрәмеңә иң күркәм җыр сиңа юллыйбыз. Хөрмәтле Гүзәл Расимовна, ихлас күңелдән бар теләкләргә дә кушылабыз. Бүләккә якыннарыгыз сайлаган җырны сезгә юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Яшәүләремнең бар мәгънәсе, иң кадерлесе бала икән. Җанатуың, яратуың, бәхет булып тама йөрәктән. Кызым минем алтын кашым, газизем назлы каям. Дөньяларым сине булганга, ямле бит балакаем. Кызым минем алтын кашым, газизем назлы каям. Дөньяларым сине булганга, ямле бит балакаем. Яшьлек чәчәккә күмелгәнедә, Ходай итте сине миңа бүләк. Уйнап көлеп, кояш нурында, янымда очканы сине күбәләк. Кызым минем алтын кашым, газизем назлы каям. Дөньяларым сине булган.
идем. Бәхет теләп күзләрем ачам, ярый әле кызым бар дип, яратып балакаемны кочам. Кызым минем алтын кышым, газизем назлы каем. Дөньяларым сине булганга, ямле бит балакаем. Кызым минем алтын кышым, газизем назлы каем. Дөньяларым сине булганга, ямле бит балакаем. Дөньяларым сине булганга, ямле бит балакаем. Güzel Расимовна Яфарованы алга таба Тольятти шәһәреннән сеңлесе Алсу, кияве Рамил, балалары Альмир, Алина котлап, шулай ук йөрәк төрләреннән чыккан җылы теләкләрен юллыйлар. Яраткан апам, без синдәйләр гүзәл кешеләрне күргәнебез дә юк гомер барышында. Шушы юллар белән башланып китә әлеге язма. Апам минем Иске Кулатка районы Масеевка авылында якты дөньяга аваз салды. Бик ягымлы, акыллы, тырыш кыз буларак үсеп җитеп, ул минем өчен бар яклап та үрнәккә куярлык апа булып җитеште. Ике кыз бер-беребезгә таяныч та, терәк тә булып үстек. Бер-беребезнең серләрен сөйләп, саклап, һәр вакыт киңәшләшеп тордык. Вакыт җиткәч, туган оябыздан кышлар сыман очып чыгып китеп, үз гаиләләребезне дә булдырдык. Шиләгенә күрә капкачы дигәндәй, жизни белән алар икесе дә бик ачык күңелле, ылы йөрәкле кешеләр. Апам минем, әнием сыман бик кадерле кешем. Авыр вакытларыбызда алар иң беренче булып ярдәм кулы сузучыларыбыз булдылар. Һәм без моның өчен бик рәхмәтле булып яшибез. Аллага шөкер, гаиләбез тату. Җәй сайын, бәйрәм сайын туган якка, әткәй-әнкәйгә кунакка кайтабыз. Әти-әни кочак җәеп, чын күңелдән шатланышып каршы алалар. Сый тулы табыннары, яккан мунчалары, ә иң мөһиме сагынып көткән ачык, шат йөзләре көтә безне. Апам кечкенәдән үк сабыр, нечкә күңелле, мин исә кырырак, каты характерлы. Кечкенә вакытта апамны елатырга да күп сорамый идем. Ул миңа үпкәләгән итенә, тик озакка сузмый бар үпкәсен онытып, минем янга килеп утыра. Хәзер менә ничек инде туганыңны үпкәләтергә була дип тә уйлап куйгалыйм. Җаныкаем минем, әле ярый бу дөньяга тугансың да, минем апам булгансың. Көн сайын синең барлыгыңа куанып, Худайга рәхмәт укыйм. Вакыт шыбырдап уза, тыелмый да. Ылыгаеп, инде үзебез әниләр булып өлгерсәк тә, синең яныңда мин һаман үземне кечкенә сеңелең итеп хис итәм. Худайдан сиңа бары саулык, исәнлек сорыйм. Раббым, гомерләрен жизни белән парлы үтсен. Көч куеп үстергән балаларыгызның, киләчәктә ыныкларыгызның игелеген күреп, бәхет биләп алда да яшәгез. Бу бер көнлек дөньяларда яшырак күрешеп, аралашып яшәргә дә насыйплар булсын. Без сине бик яратабыз, сөеклебез. Дус туганнан кадерлерәк диләр. Ышанмагыз, бу сүз шыр ялган. Дустың бит ул бер карында ятып, икең бер анадан тумаган. Дусларыма серем чишалмыйча, телем тешләп калган чакларда, ярый апам бар дип куанам да, җаным ярып салам апама. Без бит бер карында яралганнар, бер ананың ике күз нуры. Нинди хәлгә тарыганда да онытмасак иде без шуны. Дөнья бит бу. Шулай булгач кайчак булыр үпкәләшкән чакларда. Үпкәләштек диеп, шидятлардан тел тидертмәм газиз апама. Апам, апам, онытмасак иде, без бу җирдә мәңге түгелләр. Татулыкта үтсә иде безнең алда яшәячәк гомерләр. Хөрмәтле Гөлия Расимовна, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Бәхетле булып алда да яшәгез. Әлеге җыр бары сезнең өчен генә яңгырый.